балалар һәм кызлар. Мин Зөбәйдә, бу минем энем Тимерхан. Бүген сезгә әкият сөйләрмен. Гадәттә әкиятне кичекланда сөйлиләр, минеке итәнгә әкият булыр. Коз белән төлке. Бер вакыт төлке козны тотып алган. Мин сине ашыйм дигән. Коз куркып калган. Мин риза төлке дип әйткән. Тик син миңа бия барга рөхсәт ит. Әйдә бия дигән төлке ашарга өлгермим әле дип уйлап куйган. Коз матур иттереп бия башлаган. Биян, bir урында басып торганда канатларын ишетеп очып киткән төлке авызын ачып калган. Яфрак күбәләккә охшаган. Һәр вакыт нәрсәгәдер охшаган була. Узганакның мамыклары, чөпчен кар бөртекләре. Ой. Әгәр булай хыяллансаң, салкын тыю да бар. Әпчей! Бу юлбарыс бигрәк куркыныч. Исәнмесез? Гафу итегез, сезнең белән бер хәл булмадымы? Әллә берәр нәрсә килеп чыктымы? Берни дә булмады. Күрмисеңме әллә? Берни дә. Бары тик безгә күңелсез генә.